Birinchi гасырда һәр кеше тормышын җиңеләйтергә, вакытын экономияләргә тырыша. Шу сәбәпле меңләгән лайфхаклар уйлап чыгаралар. Ләкин алар шуннан да файдалы микән соң? Хәзер тикшерербез. Бу файдасыз лайфхаклар, без хәзер файдалы булмаган лайфхакларны фаш итәбез. Беренче лайфхак кубик Рубик белән бәйле. Әлеге егет бары тик 2 хәрәкәт белән кубикны дөрес халәткә кайтара. Башта безгә кубик Рубикны ватырга кирәк. Миңа булышасыңмы? Өскә кырыйга, шулай тесләр җыелганчы итәбез. Мин инде 15 минут моны әйләндерәм, ләкин бер нәрсә дә булып чыкмый. Дизлайк. Икенче лайфхак өчен безгә кадаклар һәм шар кирәк булачак. Шарны кабартабыз. Җайлырак булсын өчен мин кадакларны тактага кактым. Шарны кадакларга куябыз һәм лайфхак буенча ул шартларга тиеш түгел. Лайфхак эшли. Лайк. Өченче лайфхак. Без хәзер татуировка ясыйбыз. Әлбәттә, бу лайфхак ышандыручы булса, безгә кирәк булачак антисептик, су һәм принтердан чыгарылган язу. Минем ул әлбәттә Шаян ТВ дигән. Аңа спиртны сиптерәбез. Әз генә көтәбез. Алабыз һәм тагын спирт сиптерәбез. Тагын көтәбез. Хәзер без спиртны кулга сибәбез. Татуировканы куябыз. Көтәбез. Яртысы булып чыккан. Миңа калса, сез спиртны яхшырак сипсәгез, бу лайфхак булып чыгар. Киләсе тапшыруларда тикшерүләребезне дәвам итербез.